Қазан Федераль университетінің филология һәм сәнгать институтынан Татар Тим КВН командасы. Қайырлы кеш достар. Татар лигасының финалында біз бірінші тапқыр. Һәм инде ғұрып-ғадат бойынша бізден жюри ағзаларына кішкене генә бөлек. Ипи һәм тұз. Тоқтағыз әлі иптәшләр, жеңер үшін бұл әз болмаймысың? Нишек инде әз булсын? Менә бит монда күпме. Яшыр дейм! Татар Тим КВН командасы. Біз ғаділ КВН үшін. Бұл сәхнәдә сезнең алда қабат шығыш ясыйбыз. Ышанабыз, жанатырсыз һәм безгә кул чабарсыз. Аталабыз без бигъади исемебез Татар Тим. Булачакбыз узалда, бүген без бит финалда. Татар Тим КВН командасы зing башалайбыз. Шаптырмадың, тындырма. Хәйрле кеш Акбарс. Сәлем. Һәм без башлыйбыз. Безнең беренче миниатюра кинотеатрда булган хәл. Гафу итегез, салыгыз әле шапкагызны. Ну салыгыз инде берәй-бердә күренми бит. Шаптырмадың, тындырма, каптырмадың чәчәкләр. Күз алдыгызга китерегез. Нишәр хатыны ирен идән куып чыгара? Бар ышкын идән. Һәм әйберләреңне дә үзең белән ал. Ну хот бераз ат инде. Шаптырмадың, тындырма, каптырмадың чәчәкләр. Иснәтнәнең сөйем дип тә. Күз алдыгызга китерегез. Иң хәерче зоопарк. Әйдәгез дәвам итәбез. Менә монда безнең пси. Беләсегез килсә, өч төсле. Менә монда пони. Гафу итегез, ул нишләп урынында селкенмичә генә басып тора? Әгәр дә сезне җиргә тездән күмен куйсалар, сез дә селкенмәс идегез бит, башымы катырдың инде. Гафу итегез, моның белән биттеме? Юк инде, юк, сез нәрсә? Бездә әле сыер, доңгыз бар. Һәм кайда инде алар? Сабыр итегез, сабыр итегез. Эй, доңгыз! Ява авызыңны сая! Менә күрәсезме? Менә күрәсезме? Бездә бөтенесе дә бар. Әйдәгез, мин сезгә кәҗәләр, бәрәннәр күрсәтәм. Шаптырмадың, тындырма, каптырмадың чәчәкләр. Иснәтнәнең сөйем дә әйтмәдең. Авылда булган хәл. Аша. Аша дим. Кая куеп бетерәм мин моны? Аша инде. Дәү әниләрегезгә вакытында 3 литрлы банкларны кайтармаган чиракта сез дәү әтиләрегезне куркыныч астына куясыз. Мәрхәмәтле булыгыз. Шаптырмадың, тындырма, каптырмадың чәчәкләр. Иснәтнәнең сөйем дип тә әйтмәдең. Шакырмадың чишмәгә, ысытмадың киш. Соңгы вакытта танылган шәхесләр турында бик күп кинолар чыга. Мәсәлән, Легенда номер 17, Гагарин в космосе һәм башкалар. Без сезгә бөек шагыйребезнең туган көненә багышланган фильмга трейлер тәкъдим итәбез. Авыл мәгърифәте бик түбән дәрәҗәдә булганда, дөньяга ул аяк басты. Һәйкәл дигәндәге х. Син киләчәктә татар телен үстерүдә зур шәхес булачаксың. Ул тудырган образлар әти-әниләргә ярдәмгә килә.
Улым, аша дедім бұтқанға, аша. Yok aşamim. Ашамасаң, Шүрәліні шақырам. Hani yok. Шүрәлім! Кәте. Sen, пожалуйста, тезірек аша бітірейін деймі? Анда менің әлі екінші заказларда бар ме? Аның шигырьләре медицина өлкәсендә бик зур урын алды. Шатыратларны күчер, суқалап та тартқалап. Бәтәш доктор, мен бит йөрри башладым. Шигырьләр укыгыз, шигырьләр. Ул Россиянең сәяси проблемасын күптәннән білді. Эх, дума, эшләгән эшең булмы? Әфәрин! 26 апрель Бейік татар шағирының туған күні. Қарағыз һәрбір кинотеатрларда һәм урта белем беру мәктәпләрендә. Тукай, безнең тарих. Қадірлі достар, біздің үшін бұл бірінші финал. Һәм енді біз ғұрурланып әйте алабыз, біз татарның киләчәге. Тетрәүләрне шауы курку салмый, кишүләрне бергә чыгасы. Бир кулыңны бергә күңеллерәк, бардашалар эреп югасын. Ялан күңел булып җиргә туган, без татарның газиз баласы. Моң булып, биек бер җыр булып, гасырларга иңеп каласың. Моң булып, биек бер җыр булып, гасырларга иңеп каласың.